Әйе, Бөек Ватан сугышы безнең илгә миллионлаган корбаннар алып килде. Хәбәрсез югалганнар ши җирләрдә туганнар каберендә ятып калды. Җиңү язы белән әйләнеп кайтканнарның күбесе күптән инде мәңгелек йортта. Әмма үлгәннәрнең каберен, исәннәрнең кадерен белеп алар турында онытмау безнең изге бурыч. Октябриналылар әнә шул әйтемне истә тотып гомер кичерә. Бөек җиңү көне уңаеннан авыл зиратында өмә үткәрелде. Октябрина авылынан яу карына 32 кеше китә. Шуларның 11-не туган авылына кире әйләнеп кайту насыйп булмый. Октябриналар бу матур тормыш өчен гомерләрен кызганмаган. Җиңү көнен якынайтуга көнне төнгә ялгап эшләгән авылдашларының каберләрен онытмый. Яшьләр аны булар. Безнең бабайлар урыннары бик яхшы, бик каты агач баса. Ел саен шул агачларны чистартабыз. Яшәп берсе дә калмый, үз эшләрендә дип тормыйлар. Адәм баласының соңгы йорты зират, аның турына узган һәр кеше бу дөньяның мәңге түгеллеген искә төшерә. Һәм вафат булган әби бабаларыбыз, туганнарыбыз рухына дуга кыла. Үзенең кылган гамәлләре турында уйлана. Октябрина авылы кичкенә генә булуга карамастан, биредә яшәүчеләрнең мәңгелек йортка карата игътибары көннән-көн арта бара. Халык аны төзекләндерү буенча һәр елны күп эшләр башкара. Өмә ясап зиратны кипкә үләннәрдән, кырган куатлардан чистарталар. Авылда яшәүчеләр генә түгел, ерак шәһәрләрдән кайтучылар да, гомумән һәр кеше бу эшкә үз өлешен кертергә тырыша. Башлы организованный. Зират чистартып чыктык без. Рәхмәт барсына да, кайтучыларга. Казаннан хәтләмәскәдә кайтып булышучыларга. Кешеләргә әйтсә, шушы числа җыйлабыз дип. Беркем яшәп йөрмәй, шул көнгә киләләр субханалла. Яшьләр молодцы. Бүген яшәгән йортыбыз ничек чиста булса, зиратларыбыз да җыештырылган, аның кабер әшәткәләре буялган, чәчәкләр утыртылган булырга тиеш. Моның савабы да әйтеп бетергесез бит.